5 яшьлек кызына хан һарай төзеп ултырткан. Нефть магнатлар ул тегезме? Юк шул, ябай баксасы. Бер уйлаһаң, бигүк ябайда түгел икән, оста баксасы. Тизрәк күргезеп һәм танышкыгыз киләме? Безгә ямгыр да камасаулык тудырмай киттек Октябрьскийга. Юл ыңгайы Кушнаренко селекция үдәгенә лә һугылырбыз. Шулай итеп, бүген программалар. Карагатка көзгө тәрбие. Сүдерә Шәмсетдинованан бакса һабактары. Кулыңдан куан. Осталар конкурсында Альберт Галиуллин. Баксасылар өсөн еләк емеште йыйып бетү менән эш бетмәй. Сөнки куактарды ла, агастарды ла ел әйләнәһенә тәрбияләргә кирәк. Бу хакта без бүген Башкортстан гыйльми тикшеренү институтының Кушнаренко селекция үҙәге әйдәүсе агрономы Ратмил Асхат улы Нигъмәтйәнов менән һөйләшәбез. Ратмил Асхатович, мына әле карагаттар йыйылып беткән. Артабан нисек тәрбияләргә? После сбора урожая провести опрыскивание против болезней. Без бит инде яз көне бер тапкыр һибәбез дә шуның менән онытабыз. Ә нинди авырулардан? Менә бунһа нимә ул? Это у нас тля крыжовниковая. Әйе, бетсә була инде. Аның бетсәләре хатта күренмәй дә бит, вак кыналар. Да, их не видать. Әйе. Ә бунһа менә шундай кара таптар. Пятнышками это у нас антракноз. Антракноз. Бунһа безнең бөҗәктәр, бунһа авыру, бит. Это болезнь, это вредители. Уларга каршы нинди препараттар кулланып була? Но мы использовали препарат Кинмикс. Кинмикс. До распускания или после распускания, вот если обработать, почек обработать, то это будет вовремя. А так препарат, так как у тлей, почему сложно вообще бороться с ними? У них тля находится вот в нижней части листочка, поэтому препарат Астына элекмәй ул препарат. Да, не падает просто. Шуның өчен япрак ярмас борын, бүре сагында ук эшкәртергә кирәк, бит. Да. Бетсәләрдә бит инде кырмыскалар тарата. Бер юлы параллель рәвештә кырмыскаларга каршыла көрәшергә. От муравьев надо бороться, да. Ә был авыруларга каршы? Тут только препарат. И уже после сбора урожая. Авыруларга каршы еләк емеште йыйып алгандан һуң төрле препараттар кулланырга була. Ничек дип аталар? Стрикар һәм башка төрле. Хәзер ундай препараттар күп. Если мы вот обнаружили, да, фермеры, можно либо оторвать, либо отрезать. Таким вот образом. Һәм яндырырга. Да, отдельно собрать их. Ягъни бетсәләрдә инде ояһында ук юк итәргә. Ояһын кыркып алып ташларга кирәк. Зур рәхмәт, менә баксасылар өчен бик файдалы кәңәшләр булды. Обрезку проводить желательно осенью. Без бит яз көне эшләйбез барыһында. Да. Февральдә, мартта эшләйбез. Либо ранней весной. Это вот март, ближе к апрелю. То есть тоже не все выходят же в марте просто люди. Поэтому, но если возможность есть, то ранней весной. Көз көне, мәсәлән, октябрь, ноябрьдә кыркырга түгел бит инде. Оны августта, сентябрьдә эшләргә кирәкме? Касан кыркырга? Нет, можно до ноября, в принципе, это позволительно. Кырккас üşümәйме? Нет, нормально. Они как раз уже идут в период такого покоя, поэтому обрезка самая подходящая. Ярый, менә көз көне хәзер авыруларга каршы препараттар кулландык ди. Көз көне ашларга кирәкме? Хәзер уны үстерергә кирәкме бит инде? Азот ашламалары ярамай шикелле бит. Көз көне. Ә нинди кирәк? Ну, достаточно просто опять, если не будет дождей после урожая, тоже обильно полить куст, то есть питать, набрать ту же самую вот эту влагу. Если вы удачно вот именно выберете сорта, и когда будете сажать, желательно не один куст, как многие вот покупатели берут, по одному кустику одной культуры и сажают, а желательно для перекрестного опыления тоже вот от 3 кустов одного сорта или одной культуры. Шулай итеп, көҙөн ҡарағаттарҙы ауырыуҙарҙан эшкәртергә, ямғыр яумаған осраҡта һыу ҡойорға, ҡарт ботаҡтарын ҡырҡырға кәңәш ителә. Һәм яҡшы уңыш булһын өсөн, әле Ратмил Асхат улы һөйләгәнсә тәрбиәләргә кәрәк ҡыуаҡтарҙы. Һәм әлбиттә Кушнаренко селекция үҙәге тәҡдим иткән, инде һыналған сорттарҙы һатып алырға кәрәк. Наши сорта валовая, бобровая, чишма, корейдель, кушнаренковская. Новые сорта, вот выведены, пока еще не включены в госреестр, это эстафета, бельская, Еремель и Труженица. Мы выращиваем саженцами, продаем весенней реализации, реализуем и осенней реализации. Выращиваем зелеными черенками в теплицах. Ҡасан ултырту яҡшыраҡ, яҙғыһынмы әллә көҙгөһөнмө? Вообще рекомендуем, конечно, посадку осеннюю. С сентября по
ноябрь, то есть до первого снега падения. Байбақса программаһына тағы бір останы эзләп Октябрьский калаһы эргәһендәге Мулла авылына килдек. Бына ошында оста яшәй диләр. Исеме, яңлышмам, Альберт Галиуллин. Остага охшаган. Танышайык әле үзе менән. Альберт Галиуллин һөнәре буенча нефтьче, тик агас эшен өстенрәк күрә. Ата-бабаларыннан өйрәнгән кәсеп менән шөгыльләнә. Капканан иңгәстә куе каршылай. Әйе, куе Әле һаула бар. суы юк, но Был декоратив. декоративная. Декоратив кызык. Хатада куе булырга тиеш инде. Нишләп? Су, исток русча әйткәчендә. Һау яшәү сыгынагы. Димәк, бөтә бай һәм матур баксаларда менә шундай декоратив куе булырга Куе тиеш. булырга тиеш. Әйе. Ул кемнең өйе? Шул тиклем матур. Монсы- Дом с мезонином. Әйе. Монсы инде кызга, Кызыгызны кияүгә бирдегезме әллә? кызга 5 яшь кенә. 5 яшь. Исеме нисек? Рита, туган көнендә менә 5 яшькә ясадым менә шундый. Беренче юбилейна. Әйе. Бисмилла. Үтегез. Бигрәк матур был идәндәргә басыргалар. Ел бит. Искиткес матур. Кызлар һаумыгыз? Это чей домик такой красивый? Это мы. О, Там в гостях Варвара. Варвара и Маргарита тут. 5 яшьлек Маргаританың дипломдары атаһыныкынан һис кәм түгел. Атаһы иң матур ихата конкурстарында еңһә, осталык дәресләре үткәрһә, Маргарита йыр биюдә һынатмай. Альберт, 5 яшьлек кызың бындай өйе Башкортстанда түгел, Рәсәйдә лә юктыр әле. Шулайдыр. Кайдан карап эшләнегез был өйдә? Кайсы бер иде баштан килә инде, кайсы интернеттан карап. Бу үй инде уже кызым үзе интернеттан карап күрде дә инде. Ата-ана заказ бирде. Әйе, менә шундый заказ, менә Альпийский домик дип атала инде. Альпийский домик. Әйе. Озак төзенегезме? Озак тик, ну, Өскә менеп карайым әле. Монда әле ята торган урыны бар. О, шәп. Бер йөрә төзенегезме? әйе, где-то шулай булды инде. Мы здесь играем и учимся, и рисуем. Папа, я за этот домик тебя любил. Спасибо большое. Түбәһе әле агастан инде. Агачтан әйе, агач. Һау үтмәйме һуң? Юк, үтмәй. Астына бер нимә төшәнегезме? Әйе, анда уже теге влагозащита инде. Рубероид сыман әйбер бар. Бәүелсәк тә бар. Менә Әйе. өйдән алып китергә түгел. Кистерін үҙегеҙ сығып ултырырға ваҡыт буламы һуң ошонда? Вакыт булмай шул. Бында Рита ял ит әле. Әйе. Кәләшегеҙ ул да Әйе. сыға алмайҙыр әле бит. Әйе. Уның да ваҡыты юҡ. Әйе. Альберт, менә ошо бер нисә генә әйберҙе ҡарағас та, һеҙҙең ысынлап та оста икәнлегегеҙгә ышандым. Ҡасан шөғөлләнә башланығыҙ был ағас эше менән? Кемдән килә был? Нәселдән киләме? Әйе, ул нәселдән бабакай да агач белән эшләде, әтием дә агач белән эшләде, өйләре төзеде менә Мулинада. Был һеҙҙең беседка. Әйе, бу Шулай ук- беседка монда. Үҙ ҡулдарығыҙ менән эшләнгән әйбет. Әйе. Тимәк, һеҙ атайығыҙға эйәреп йөрөп, сүкеш тотырға, балта тотырға өйрәндегеҙ инде бала саҡтан әйбет. Әйе, шулай инде йөрдөк менә, үй салдык әтием белән. Бына әле йәшәгән өйөгөҙмө? Юк, бу үй бабакай, әниемнең атасының өйө була инде. Где-то 56-нчы елга. О, һеҙҙән күпкә өлкән. Бабакай әйе салынды инде. Альберттың бала саҡта ағастан эшләгән тәүге эше уйынсыҡ машина. Хәҙер ассортиментта баҡса ихата өсөн кәрәк, беседка, бәүелсәк, декоратив ҡоҙоҡ һәм тирмәндәр, күперҙәр, өй йыһаздары. О, бында фонардар. Әле яналар да бар. Яналар төнлә яналар бик матур. Был ҡояштан аламы энергияны, Юк, әле электричество? электрическая, электрическая. Ышынан провод үткән. Әйе, провод үтә дә, әйе. Ландшафт дизайнын эшләү телеге нисек тыуҙы? Мына монда мендем дә мин и ҡарап тордом өстән. Әйе. И менә башка килде инде. Әйе, өй түбәнеме? Планировка ясадым. Кайда нәрсә була? Чыгып, җирне монда өйөп инде. Әйе. Менә шундый водопад булды. Шарламаның астына иң беренсе гравий һалдығыҙмы, нисек? Әйе, башта гравийында, моннан уже труба нитеп, чтоб су өстенә Астан менсеп. торба китә. Әйе, астан труба китте, анда фильтр тора минем тәгәрмәндә и чистарап уже монда төшә. Онда насос тора менә аста. Насос ҡыуа инде торба буйлап. Әйе, насос куа да и уже чиста. Тегендә фонтан да бар. Мгм. Тәрәнме был күл?
Yok, тирән түгел, где-то 80 сантиметр. 80 сантиметр. Тирән ясамадым, потому что балалар булгач. Балыктар ебәрмәнегезме? Балыклар да бар. Һез монда пленка гына йөгәнһегез, мәллә бетонда? Башта бетон, аннан соң пленка. Бетон итмәй. Кышкылыкка һез был һуды Юк, юк, наоборот, кышкылыкка су калсын. Иначе ул ярыла, әйе. И балыкларны тоже өйгә, аквариумга итеп куям. Тирмәнде карайгыз. Бул да электричество менән, электр тогы менән Юк, эшләйме? бу җилдән Җилдән? әйе. Монда спорт мөеше. Әйе, монда тоже ял итәбез. Уйнайһыгыз. Әйе, волейбол уйнап, бадминтон уйнап. Үзегез шөгыльләнәһегезме һуң? Кашаганда Әйе. вакыт булса. Альберт, менә ошо матурлыктан тыш һез заказ буенча эшләйгезме беренеме? Әйе, заказ да алам. Бул Ританың ахирәте. Әйе. Ахирәтте дә и безнең монда хищниклар минем балыкны нитәргә тырышалар. Коштармы? Коштар, хищник коштар, шуңа бу пугыл сыман тоже тора инде. Шул кыздан баланан куркалар инде бит. Куркалар. Заказ буенча немеләр эшләйгез? Скамейкалар, орындыклар. Аны да куелган. Әйдәгез әле карайыгыз. Әйдәгез карайбыз. Альберт Галиуллин эшләгән агас изделиялар Октябрьский баксай хаталарын гына биләп калмай, Башкортстан һәм Татарстан район калаларына таралган. Бу минем компаньон Александр. Бергәләп эшләйбез, менә шулай берләрне. Шулай устамы һеҙҙең һымак? Әйе, шулай, әйе, шулай. Уста булмаһа, компаньон булмаҫ ине. Әйе. Һеҙҙең остахана бардыр мөғәйен, бит? Бардыр, әйе. Әйдәгеҙ танышайыҡ. Бу минем остахана. Үтегез. Рәхмәт. Шәп. Был элгес. Бу элгеш әйе менә шундый под старину дип атала инде. Әйе. Ондайда магазинда табып булмай. Был бит Акмуллала гына булган мондай ултыргыз. Яңда култык астына кыстырып китәң дә бар, Әйе. Мосы кухонный фасадлар инде. Заказ бармы менә? Заказ була, заказ. Ошондай дизайн, ошондай стилгә. Фотографиялар күрсәтәм инде нинди бөтен әйберне күрсәтеп булмай, фотографиялар ясайбыз инде. Һеҙ күбрәк борынгылыҡты яратаһығыҙ. Әйе, именно шундый менә хәзер халык инде шундый заказы можно менә Ағастың фактураһын файдаланып, әйбит? Яндырырға була, булай менә спилларын дип менә. Әйе. Станоктарығыҙ бармы? Станоклар бар, бөтен станоклар нинди кирәк, бөтен әйберләрен сразу алдым инде. Үҙегеҙ эшләнегеҙ мәллә һатып алдығыҙмы? Сатып алдым, әйе. Мысы строгальный инде. Строгальный? Рейсмус дип атала. Рейсмус. Мысы точильный, шлифовальный инде. Верстак? Әйе. Шлифовальный станоклар монда, фрезерный. Мысы опилка специальный җыярга циклон дип атала. Менә бу нигә җыела опилка. Эшләгәндә? Эшләгәндә, әйе, тузан чыкмай. Альберт, әле мылтыҡта эшләйгеҙ инде. Нимә ул балыҡ? Бу мылтыҡ, әйе, урындыҡның арты аяғы була. Менә былай итеп менә. Итаган ике, и ушундай урындык, охотничий набор дип атала инде ул. Һеҙ шәп дизайнер. Был инде тәгәрмәс. Бу тәгәрмәс су тәгәрмәне була. Заказлар күпме? Заказлар күп инде, и безнең Октябрьгә хәтле менә заказлар бар пока. Заказлар Октябрьский ҡалаһынан гынамы, әллә ситтән Юк, дә бармы? Балыдан да бар менә. Татарстандан. Татарстаннан киләләр, сорайлар. Ягъни менә шундай агас эше менән шөгыльләнеп, гаиләне карап була, асрап була. Була. Халык барыбер дә агаска Агашка кире килә, кайта. әйе, менә хәзер Пластиктан китә. Пластиктан китә, менә заказлар күп менә агачтан тәрәзә ясарга. Пластикларны уже Арынылар пластиктан. Әйе, агачтан сорайлар. Даже кулны куйсаң, имәнгә өстәлгә уже чувствуется энергиясе килә. Имән, прям куллар уже нитә башлай, прям чувствуется энергиясе бар аның. Һеҙ агас менән эшләй философка әйләнеп беткәнһегеҙ, әйе? Әйе, онсы Нинди агасты яратағыҙ? Нинди агастың энергияһы күберәк? Имән. Имәнде эшкәртеүе ауыр бит, ну ҡаты Ауыр, агас. конечно, әйе. Ну, мин ширше беләк, в основном ширше инде. Ширше, нарат, кашаганда, кайында инде була. Тимер белә эшләгәч, кул ката. Агач белә эшләгән уже кул йомшара. Даже хатын әйтә, кулны ниткәч. Кулың йомшарган дип. Йомшарган дип әйтә. Вот. Агас остаһы Альберт Галиуллин шәп дизайнер гына түгел, бынамын дигән баксасыла. Хәтер янсыгына унан бер һабак. Бәрәңгене мотоблок белә Мотоблок? күмәмдә, әйе. Әз генә үскәч, мин сразу күмәмдә. Тулганса. Әйе, туганса. Нишләп? И уже бәрәңгесе эре була. Эре була. И аннан соң менә чәчкәсен өзәм тоже. Тоже Сәскәһе өҙгәс картофе әҙерәк булмаймы? юк, наоборот, аның бөтен ние бәрәңгә киткәч тоже эре була. Но
Орлыкка, если бәрәңгесен уже өзәргә кирәкмәй. Ашарга надо нитәргә. Бында инде нисәрәтен орлыкка, нисәрәтен ашарга икән алдан беләбез бит. Әйе, азакта калам орлыкка, монсы ашарга инде. Ишеттегезме, баксалаштар? Ашай торган картофтың сәскәһен үзһәң, ул эре була. Әмма ондай картоф орлыкка ярамай. Менә бу Альберт Галиуллиндан бер хабак. Әйе. Лайфхак по-русски. Әйе. Шәп. Альберт, быел без бай бакса тапшыруында кулыңдан кылган дигән конкурс игълан иткәнек. Ягъни республика буйлап осталарда төшереп йөрибез. Һәм шундай матур юла барлыкка килде. Бер останан икенчесенә бәләкәй генә символик бүләктәр ташыйбыз. Һез Бурьян районында булганыгыз бармы? Бурьян юк. Шүлгән ташта күргәнегез юкмы? Шүлгән ташта, булдык Шүлгән ташта. Әйе, Шүлгән ташта булганыгыз бар, әмма Бурьян районының Иске Мөнасип авылында булганыгыз юктыр. Юк, андай булмады. Менә Иске Мөнасип авылында төрле хайвандар, фигуралар эшләгән, төрле мебель, яһазлар эшләгән Илгиз Муллагулов дигән бер оста бар. Ул һезгә үзе ултырып йөргән ултыргысын җибәрде. Бuna ул һезгә истәлеккә Ей адагына тиклем, күзгә тиклем без бөтә осталар белән таныштырып беткәс, тавыш бирү игълан итәсәкбез. Һәм тавыш бирүдә әгәр һез еңеп чыккагыз, гран-прига ия булаһыгыз. Ә гран-при безнең Туймазы торба заводынан шәп беседка. Миннән дә менә подарок була инде. О, нимә бу? Бу әле шәм куя торган, лампа куя торган әйбер. Юк, кумыс монда куерган була. Монда бокаллар инде, кумыс, мус. Шәп. Һез үзегез кымыз яратагызмы? Яратабыз, әйе. Шәп. Хөрмәтле баксалаштар, бына киләһе остага Октябрьский калаһының Мулла бистәһендә яшәгән оста Альберт Галиуллиндан бына шундай бүләк. Үзегезнең осталыкта күрһәтегез һәм Альберт Галиуллин өчен тавыш бирергә онытмагыз. Байбакса программаһы өр-яңа конкурс игълан итә. Кулыңдан куан. Үз кулдарыгыз менән бакса, йорт, ихата кирәк ярактары, корамалдар, корылмалар, кулайламалар эшләйгез икән, конкурстың төп призына дәгъва итә алаһыгыз. Иң оста баксасыга супер бүләк беседка. Кулыңдан куан. Зөфия Закиевна, безне тагын кайдап килдегез инде. Мин яшел дөньяның тагын бер азасына бик оста хатын. Шулаймы? Флюра Галиевна. Оста булмагандарды кабул итмәйгез. Үз төркемегезгә. Исәнмесез кунаклар. Исәнмесез, күптәннән көтәбез. Флюра Галиевна, безне берәү дә менә шулай дип икмәк тозыннан каршы алганы юк инде. Яктыйыз бөтә ердә бар. Икмәк тоз юк. Икмәк иң улай бер. Юлаһа шулаймы әле ул? Әйе. Моны әйтәбез дә. Әйе, менә Бигрәк шеметеп кенә аласыз. Зур итеп алырга кирәк. әйе. Һәркем эшләгән һәм агача. Минең эшем бәләкәй бит. Әпидән дә улай бер юк. Флүрә Гали кызы Шәмсетдинова озак еллар сауда өлкәһендә эшләгән. Хаклы ялда рәхәтләнеп бакса үстерә, сәскәләр ярата. Заниматься итә башладым әле. Бу нинди матур агас ул. Бу жимлыска прифоль, вьющаяся, многолетняя. Ашай торганмы? Ашый торган түгел. Бигрәк матур. Япрактың уртаһына ебештереп куйган һәм хәтта бит. Әйе, гел сәдәфләр ниләр нидеп кенә куйган кебек. Ныкта матур. Бу һезнең яйгә өйме? Бу безнең мунча. Тәмле мунчалар. Шикелле матур. Там тәмле Монсадан мунчалар. сыккас, шунда ял итәбез. Шушында ял итәбез. Монда эштән соң да менә бәләкин эшләсәк ял итәбез. Самар шыжлай, сәскәләргә карап ял итеп утырабыз. Сандугачлар сайрый, шушында ниндинә кошлар юк, ул бакчада кошлар. Мин нимәгә игътибар иттем, баксалаштар, һез дә күрерһегез мөгаен. Бакса үстерү мәдәнияте, культураһы дибез бит инде. Һез түтәлдәр эшләнгән агаста. Бу әле шәһәрдә безнең гел дә юк иде. Мин элегрәк нык та журналлар күп аладыр идем. Шулар буенча мин күп итеп үрәнеп занялась. Иптәшемә бик ошамаган иде. Минем теплицада да шулай ук тохта белән эшләнгән. Менә бу түтәллек үстерүнең файдаһы нимәле? Файдасы. Елергә дә кирәкми, пишрак та юк дигән кебек. Казып чыктың, утырттың. Әйе, хукмакта казмайһыгыз. Юк, бер нәрсә юк. Унда ком һалганһыгыз бит. Экономия физического труда диләр бит инде. Әйе, особенно менә безнең әби-шәбиләргә әйбәт бит инде ул шундый олы кешеләргә. Оста баксасы Флүрә Шәмсетдинова төрле тәҗрибәләр үткәрергә ярата. Помидорның гына 40тан ашу сортын үстерә. Кыяр борыстың да төрле сортларын һанап карай. Нимә кирәк һезгә шул тиклем сорт? Аннан соң мин еще җир бит әс. Комплексный ясыйм бит инде менә. Чеснок утыртам. Ана шөгендер утыртабыз. Помидор арасында. Әйе. Помидор арасында үсәме ул? Үсә. Шөгендер шушлай була. Түгәрәге дә була. Шул тиклем сорт помидор нимәгә ул һезгә, Флюра Галиевна? Испытание идет. Үсенчә инде декоративныйга стараюсь, экзотика, салат ясасаң төрле төстән була, үзенчә бер матур бит инде.
Мына шулай. Инде матурлыгына карап ашагы килә бит. Конечно, аппетит ачыла. Мына бу бәләкәй җирдән, менә бәрәңге җиреннән. 7 литрлы 2 бидрә утыртам, 20 бидрә алам. 20 бидрә. 3 төрле сорт. Бер нимә менән ашлайгын әллә? Бәй шул тавыклардан чыгайын Тауык бөтенесе. дигән? Солома, тавык, все. Ну, тавыклардан дигәп, сразу чыгарып салырга ярамый. Икән. Яна. Тауык Кыш дигән көчле үткәргә. бит ул, тауык Әйе. ашламаһа. Кыш үткәргә тиеш, ишеп, бер төрле туңып, аннан соң гына аны Әйе. салырга кирәк. Җәй буе ромашка чәчкә ата бит безнең җәй буе. Менә бит. Розага ла урын табылган, бакса бәләкәй генә булһа ла, барына ла урын табылган. Алманың күплеге. Ничек үстерәгез шул тиклем? Ашлыйбыз инде тавыклардан авчык Тауык бөтенесе. тизәге? Һаман шул. Анан Шул. компост өстендә, тизәк Кам- өстендә ниндәйдер ак нимә ята? Бәшмәк үскәнме әллә? Аларын чәкчәктән иләреп кайтабыз инде. Йомырканың кабыгын, Нимәгә ул? кальций, бөтенесе бакчага китә. Һәр үсемлеккә Тавыклардан ярамы. калганы алар монда китә инде бөтенесе җитмәгәндә. Менә без бит инде бу бәрәңгене чәчкәндә Әй, нәрсә салабыз? Теге проволочник бар. Проволочник булмасын. Горчица сухой салам бер аш кашыгы. әйе. Поле чудес дигәнне бар тавыкларныкы, безнең Уфа чыгараны поле чудесны. Шушы йомырканы салабыз кашагында и суганның кабыгын салабыз. Кайда халагыз аны? Төбенә. Бәрәңге төбенә анан Ояга. куябыз. Әйе. Ул нинди удыртабыз. мәшәкатьле. Һәр төпкә шул нимәне хала бара Аны кирәк. урынына проволочник бетте. Бу кыярдарда нишләп тунап ташланыгыз? Клещ ябышты, паутинный клещ. Менә хәзер обработать иттек бер партиясын. Нимә менән? Сыворотка, 15 капель йода и мыло. Аннан соң менә инде булмаса, менә шушында хәзер шушлай итеп ачам җирне. Әйе. Моны ипләп кенә төшерәм, менә унда хәзер Әйе. төшерәм дә өстенә кире җир салып, перегной салам да өр-ягына үстерә башлыйм. Кабат тамыр җибәрә. Әйе, өр-ягыдан көзгә уже ныгаеп китәргә тиеш инде. А бу китайскийлар, ну китайскийны урожайный аларга и ширдә нитмәй. Ябышмай. Әйе. Аннан соң көзнең менә самый салкынына кадәр бирә дә бирә. Тутыруклы инде төрле сирдәргә карата бирешмәй. Әйе. Һәм уңышылам ул. Флүрә Гали кызы Шәмсетдинованың баксаһын бәләкәй архитектур формалар, декоратив кызык, тирмән, бәүелсәк, комлык, буа, фонтан бидәй. Агас изделиялар урындагы останың эшләре ди ул. Нимә кирәк ул? Менә шул куе урынына бер сыя агасы утыртһагыз. Матурлык булырга тиеш. Бүздә туярга тиеш. Әйе, тамак Тамак кына кына түгел. түгел, беләсезме? Шәп әйттегез. Ансы да бар бит, ныкта. Монда бигрәк матур да, монда сыгып ял итәргә вакыт бармы ул Флүрә Китә, Галиевна? менә шушында утырып, менә шыпыр-шыпыр аккан ниләргә нервларым Ошонда. успокаивать итә. Бәүелсәккә Әйе, утырып, рәхәтләнеп. ныкта. Менә бу да Альбертның эше, бассейнны, шушы горканы Әйе. Альберт ясады. Бөтенесен дә Альберт. Монда чүплеги безнең. Әй, Бабай монда тияргә, бабайыбыз тияргә кушмайдыр. Шуннан бер көнне ул Нишләп эшкә икән? булганда, алдында экскаватор алып килдем дә, шушылай итеп экскаватор алып бу кушларга кирәк, бөтен нәрсәне ыргытып берде дә, 2 КАМАЗ җирне китереп куйдым да, Альберт шушларны весь ясады. Менә ниндәй матур ял мөеше барлыкка килгән. Песочницабыз Калайча. ябыла ни өчен дигәндә, теге песей-мәсей йөрмәсен өчен. Аннан соң булай куясың, балалар утырып ял итәләр дигән Буна кебек. шәп. Шулай Менә бит. эшләнгән. Йүгереп кенә карап сыктык. Флүрә Галиевна һеҙҙең баҡсаны шулай булһа, күп кенә файдалы кәңәштәр ишеттек. Нимә бирә һеҙгә баҡса? Ни өсөн менә арыуҙы, талыуҙы белмәй һаман һеҙ баҡса менән шөғөлләнәһегеҙ? Көч бирә. Күзләрем туя шушы кадәр матурлыктан. Аннан җимешләре, аннан балачага шушлан җыйганына үзем сөйнеп җөрим. Балачаклар искә төшеп, мен әйтәм, алар да шулай итеп үскәч искә төшерләр. Аннан соң бөтен балаларым, ныкларым шушында үсәләр, бөтенесе эшлиләр. Флүрә Шәмсетдинова Октябрьский ҡалаһындағы Йәшел донъя төркөмөнөң әүҙе мағзаһы. Баҡсасыларҙы берләштергән ойошмаға 3-нче йыл бик теләп йөрөйөм ти ҡатын. Мин рәхмәтләр укыйм. Алар белән танышканыма. Анда без күп нигә өйрәнәбез. Бирскиларга җөрдем. Аннан соң Самара якларына бардык. Күп Тольяттидан да ары ниләргә бардык. Уфада питомникларда да булдык, 2-3 питомникларда да булдык. Онда яңа үсентеләр алып ҡайтаһығыҙ инде бит. Кайттым, чәшкәләр алып кайттым. Әйе. Мин күбесенчә чәшкәләр эше алып кайтам. Оста баҡсасылар йәшәй Октябрьский ҡалаһында. Шуларҙың береһе Флүрә Гали ҡыҙы Шәмсетдинова менән һеҙҙе таныштырҙыҡ бөгөн. Рәхмәт һеҙгә, Флүрә Галиевна. Бына шундай фанат баҡсасыларҙы күрһәң, күҙ ҡыҙа, йөрәк тибеше йышая. Ниҙер эшләргә ҡул ҡысыта башлай. Кемдеңдер бәлки тыны ла ҡыҫыла торғандыр. Һәр хәлдә бер кем дә битараф ҡалмай.
шулай бер-беребезне бөек эшләргә илһамландырып яшәйек. Бай баксала киләһе сорашканга тиклем.